Лейсем Тохир Фәррәховларны авылда уңган гаиләләрнең берсе диләр. Шулай булмыйча, ихата тутырып мал туарын, кышкыртын тоталар, кул эшләре белән дә шөгыльләнәләр, актив тормыш рәвеше алып баралар. Лейсен тегү, чигү, бәйләү белән кечкенәдән шөгыльләнә. 12 яшендә инде ул әнисенең бер туганына мендәр тышлыклары чигеп бирә. Кул эшләренә хирыслык аңа әнисе Светланадан күчкән. Үсмер вакыттан ук шөгыльләнә башладым. Кул эше ничек нәрсә бирмәсен инде, җан тынычлык бирә, рәхәтлек бирә. Тагы нәрсә дип әйтим инде. Әнием дә шул кул эшләре белән шөгыльләнде инде минем. Аның дәвамы. Шуны дәвам итү инде менә миндә. Кызым да шулай үзем кебек кул эшләре белән әйбәт шөгыльләнә. Соң сыерлары, бозаулары, тоналары, умарталары, куяннары, коз үрдәкләре. Кыскасы, бер хуҗалыкта тулы бер фермер хуҗалыгы тупланган диярсең. Елның елында күпләп бройлер үрдәкләр алып, аларның берсен дә югалтмыйча үстерәләйсен. Ихатабызда, авыл җирендә, авыл кешеләрендә булган бар нәрсә дә бар инде безнең, Аллага шөкер. Авыл җирендә яшим дип яшәгән кеше нәрсә тота, бөтенесен дә тотырга тырышабыз. Соң сыерларыбыз бар, сугымлыкларыбыз бар, бәләкәй бозаулар була инде. Казын да алабыз вакытында, үрдәген дә, бройлерлар да алып үстерәбез. Тавык чебешен инде аны санасы да юк инде дигәндәй. Аның өстенә тормыш иптәшем умарта ярата бик, умарта белән шөгыльләнә. Копкалары әллә каян күзгә ташлана, бизәкле челтәрле итеп эшләнгән койма артында тормыш иптәше белән бергәләп салынган йорт балкып утыра. Диварына уелган язу йортның сафка баскан вакыты. Төгәл 29 ел шушы йортта бәхетле гомер кичерә алар. Ләйсәннең өендә чәчкә гөлләрнең дә исәбе юк. Матурлык яратуы ишек алдындагы һәр нәрсәдән күренә. Тормышта бер-береңне аңлап яшәгәч, мәхәббәт белән яратып яшәгәчтен бар нәрсәне дә булдырасы килә. Булдыргачтын инде ничектер үзеннән үзе бөтенесе дә менә шулай җитешелә инде, эшләнелә, Аллага шөкер. Кышкылыкка бозык кайнатмалар белән шоплап тулган. Җиләк җимеш компотлары, салатлар, төрлесеннән маринатланган гөмбәләр, тозлы кыяр помидор банкалары исәбе юк аларның. Өйләрендә чисталык, пөхтәлек. Барысына җитешеп, аш суын да әзерләп, өйне дә тәртиптә тотарга, балалар, оныклар белән дә әвәрә килергә өлгерү өчен бу җирдә яратып һәм яратылып яшәү кирәк диде райондашыбыз. Шулайдыр да, мәхәббәт булганда яшәү дә рәхәт. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.